Muhterem тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Дятулина булырмын. Бүген безнең программада Чаллыда Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 13-нче форумы уздырылды. Без әгәр татарча сөйләшә алмый, ул татар түгел дисә дөрес булмый. Ул татар, аның җаны татар булырга тиеш. Но татар җаны булса, ул ничектер тырышырга тиеш, вата сука булса да татарча сөйләргә. Татарстан Дәүләт Советы депутатлары Ямал-Ненец автоном бүлгесендә эшлекле сәфәрдә. Төп вазифа борчый торган мәсьәлә телләребезне, гореф-гадәтләребезне, традицияларыбызны саклап калу мәсьәләсе. Монда Татар милли мәдәни мөхтәриятенә 20 ел. Төбәкләрдә иң танылган татар мәктәбе бүген Димитровград қаласында 260 баланы татар баласы иттереп, татар мөхитендә тәрбияли алу буенда батырлык. 8 декабрь Болгар радиосы 6-нчы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы узачак. Безнең инде ел саен номинатлар саны үзгәреп тора. Быел алар 33. Алар арасында безнең авторлар да бар дөрестән дә. Без инде Кайнар хит проектында җиңгән җырларның авторын беренче чиратта бүләкләп үтәбез, чөнки биредә җыр җиңә, халык җыры өчен тавыш бирә. Тапшыруыбызны берничә хәбәрдән башлыйбыз. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Финляндиядә. 1000-гә якын татар яшәүче илдә узган очрашуларда милләтне, ана телебезне саклау, яшь буынны тәрбияләү хакында сүз барды. Ак калфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы Удмуртия Республикасы татарларының милли мәдәни мөхтәрияте белән берлектә тамырлар белән көчлебез дип исемләнгән күчмә утырышка әзерләнә. Әлеге чарада Татарстан Республикасыннан һәм Россиядән 100-гә якын вәкил катнашуы көтелә. Чара Удмуртия башкаласы һәм Болезино районы җирлекләрендә үткәреләчәк. Татарстан Республикасында Казан халыкара мөселман киносы фестивале кайта авазы номинантлары һәм җиңүчеләренең картиналарын күрсәтү башлана. Фильмнарны күрсәтү республика шәһәрләре һәм муниципаль районнарының кинозалларында узачак. Казанда уларны декабрьнең 3-сеннән 9-на кадәр карарга мөмкин. Ә хәзер бүгенге тапшыруыбыз өчен әзерләнгән видеоязмаларга күчәбез. Бөтен дөнья татар конгрессы Россия төбәкләре һәм чит илләрдәге 300-гә якын татар эшмәкәре катнашында Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 13-нче форумын уздырды. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әлеге форум республикабызда уздырылучы иң абруйлы һәм кирәкле чараларның берсе диде. Чаллыда узган пленар утырыштан безнең репортаж. Төрле өлкәләрдә, илләрдә милли оешмалар нинди дә булса чара уздырганда, аларга эшмәкәрләр килеп кушыла. Һәм әлбәттә инде әлеге вакыйганы журналистлар яктырта. Чөнки алар бер-берсе белән бәйле. Бәлки нәкъ менә шуның өчен быел Бөтен дөнья татар конгрессы аларның өчесен дә бергә нәтиҗә утырышына чакырды. Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре 13-нче форумы үзенең эшен Чаллы шәһәрендә дәвам итте. 44 өлкә һәм чит илләрдән җыелган милләттәшләребез фикер алышты. Билгелебез утырыш башланганчы төрле җирләрдән җыелган милләттәшләребез белән аралаштык. Мин Үзбекстанда яшәймен, уже күп еллар. Мин гостиничный бизнес белән заниматься итәмен. Монда да, Казанда да гостиница ачмакчымын. Без Самар өлкәсеннән Без монда киләбез, карыйбыз, ничек кешеләр эшлиләр, үзебезне күрсәтәбез. Алакуша киләсе елга, 19-нчы елга инде хәлләлне убойный пункт куйма киләбез Алакуша. 15 июньдә Сабантуй авылына көн уздырабыз. 29-ында була Камышлыда Сабантуй, безнеке федераль Сабантуй, биткәнегезне көтәбез, килегез. Сүздә юк, милләттәшләребезнең әйтер фикерләре бихисап. Безнең минем белән бергә килде Альберт Акрамович Суфьянов, это безнең зур нейрохирург Төмәннең федеральный центрын возглавлять итә. Вот безнең фикеребез шундый, чтобы Татарстаннан ординатурадан малайлар, кызлар безгә укырга килсеннәр Төмәнгә уже. Аштык үзебез деловое партнерство дигән программа, без авыл халкысын, фермерларның технологиялар биреп бергә эшлибез. Именно деловое партнерство менән кооперация создавать итәбез. Шул менә алдагы безнең үзебез апар эшләр эшендә бүген күп, бик күп не алдым монда, белем алдым.
Килгән сайын, ел сайын булмаса да килгән сайын яңа идеялар, яңа кешеләр күреп, визиткалар алып, аннан соң бергә кооперациялар ясарга әзер торабыз инде, шуларга ышанып киләбез ел сайын. Тулысынча әйткәндә, менә бу очрашлар файдасы бик зур. Мин үзем җәмгыятьсенә күп еллар булгач, менә һәр килгән сайын үзем дә һәр вакыт алып китәм, яңа кешеләрне күреп китәм, һәм алар минем рухты шулай нитә инде шул бик дәрәҗәдә тотарга ярдәм итә, эшләрне алып барырга. Чыгышларга килгәндә аларның һәммәсе дә игътибарга лаек. Эшләнгән гамәлләр дә, тәкъдимнәр дә яңгырады. Мәсәлән, Әстерханның иң ире транспорт оешмасы башлыгы Әюпов Ринат Зәйдулла улы йөк ташый торган көймәләргә бөек әдипләребез Габдулла Тукай, Муса Җәлил исемнәрен биргән. Инде ул 3нче көймәгә кемнең исемен бирү хакында уйлый. Вот хотим на полях сделать интернет-голосование, услышать мнение людей, кого бы они хотели, допустим, предложить. Пусть это будет 10 имен, и, соответственно, там, ну, как сейчас, допустим, имя аэропортов выбирают, то же самое хотим сделать, и, соответственно, то решение, которое примет большинство наших соотечественников, вот это же имя, да, допустим, на следующий год в планах есть переименование еще одного судна. Форумна Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шайхразиев алып барды. Соңыннан сүзне Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов алды. Сезнең монда килүегез, ул инде без бергә, без көчле дигән сүз. Шуңа күрә сезгә һәммәгезгә дә уңышлар, тынычлык, исәнлек. Рөстәм Миннеханов бүгенге көндә кискен торган тел мәсьәләсендә кузгатты. Ул мәсьәләдә менә барыр безгә, анда урыннар табып, мәчеттәме, ниндер мәктәпләрдә урын табыпмы, бу мәсьәләне барырга кирәк. Иң көчлесе тел мәсьәләсендә гәрәфәттә менә үзебездә йортта балалар белән аралашу. Менә барыбызда тиз генә кадерле дуслар, шат сезне күрергә. Аннан соң иптәшләр барысы да урысча, татарча гына мин сезгә урысча сөйләп. Ул татарча сөйли алмыйбыз. Ну, юк икән, ул бар татар кешесе. Без әгәр татарча сөйләшә алмый, ул татар түгел дисә, дөрес булмый. Ул татар, аның җаны татар булырга тиеш. Но татар җаны булса, ул ничектер тырышырга тиеш, вата сука булса да татарча сөйләргә. Шуңа күрә һәммәбездә кеше, һәммәбезнең ниндер көчле яклары бар, җитешмәгән яклары бар. Шуңа карамастан барбер эшләгәндә ниндер бер үзебезнең изебезне калдырасыбыз килә. Күләм буенча без икенче халык. Менә хәзер перепись булачак. Бу мәсьәләдә дә без бергә булырга тиеш. Без бит икенче булып каласыбыз киләдер, барбы? Беренче инде ул беренче. Беренче турында сөйләшә, икенче булырга кирәк. Кабат безгә күп мәртәбә шулай күрешергә насип булсын. Уңышлар сезгә, рәхмәт. Әсәнә Сыдырдинова, татарлар, Чаллы шәһәре. Шушы көннәрдә Татарстан Дәүләт Советы депутатлары Ямал-Ненец автоном бүлгесендә эшлекле сәфәрдә булды. Ямал җирендә яшәүче милләттәшләребез белән очраштылар. Милләттәшләребез нинди шартларда яши, туган телләрен ничек саклыйлар? Депутатлар өчен һәр мәсьәлә кызыклы һәм мөһим. Тулырак киләсе видеоязмада. Татарстан белән Ямал арасы ерак булса да, читтәге милләттәшләребезнең күңел кыйбласы һәр чак тарихи ватаныбызга юнәлгән. Кар, боз һәм караңгылык әсирлегендә гомер итүче татарларыбыз милли гореф-гадәтләребезне саклап, буыннан-буынга тапшырып килә. Ямал-Ненец автоном округында 30 меңгә якын милләттәшебез яши. Аларның 5 меңе төбәк башкаласы Салихардта гомер кичерә. Ямалның милли мәдәниятләр үзәге төрле милләт кешеләре өчен уртак булган дуслык йорты. Җырлыйлар, бииләр, гореф-гадәтләрне дә җиренә җиткереп үткәрәләр. Үзгә бер мөхит туамында.
Ямал жеріне әшіклі сәфәр белән Татарстанның Дәүләт Советы депутатлары да килде. Парламент башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин, аның урынбасары Рим Ратникова, исемнәре татар дөньясына билгеле шәхесләребез Разил Вәлиев һәм Мәгъзум Сәләхов милләттәшләребез өчен көтеп алынган кунак иде. Ватаныбыз ерак булса да Татарстан җитәкчелеге күргән чаралар туган як сулышын тыярга мөмкинлек бирә дип рәхмәт укыялар. Дуслык татар-башкорт фольклор ансамблендә олысы да кечесе дә үзенә шөгыль таба. Милли кием һәр кайсына килешле. Туган җирдән килеп ирешкән сәлам аеруча кадерле була. Маҗаралар дөньясында маҗаралар бетәрме? Маҗарасыз картлыгымны бу йөрәгем көтәрме? Дөнья тулы күзләремнән бу йөрәгемне китәрме? Зәңгәр дулкын, ап-ак бәхет миңа калып үтәрме? Кунаклар дөнья халыкларының да көнкүреше һәм мәдәнияте белән танышты. Нинди шартларда яшиләр, туган телләрне ничек саклыйлар? Депутатлар өчен һәр мәсьәлә кызыклы һәм мөһим. Эшекле сәфәрнең төп вакыйгасы ике яклы килешү имзалау. Татарстанның Дәүләт Советы белән Ямал-Ненец автоном округы законнар чыгару җыены арасында хезмәттәшлек турындагы документка кул куелды. Ул ике телдә, рус һәм татар телләрендә язылган. Ике төбәк депутатлары моннан соң бер-берсенең эш алымнарын өйрәнеп, закон чыгару өлкәсендә тәҗрибә алышачак. Килешүнең бер маддәсе нәкъ менә Татарстанда һәм Ямалда яшәүче татарларның аз санлы халыкларының үзенчәлекләрен саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән. Милли мәсьәләгә закон чыгаручылар игътибарны арттыра дигән сүз. Төп вазифа борчый торган мәсьәлә телләребезне, гореф-гадәтләребезне, традицияләребезне саклап калу мәсьәләсе. Монда менә шушылай төп коренной булган халыкларның ул да борчылу мәсьәләсе, аларда бик борчылалар моңар. Ничектер менә бергәләп федераль үзәк белән уртаклашып ул мәсьәләләрне яңа баштан күтәреп саклап калу ниятләрен шушы имзалаган килешүгә керттек. Язмыш җиле татарны кая гына илтеп җиткерми. Ямал парламентының агросәнәгать комплексын үстерү һәм төньякның аз санлы төп халыклары эше буенча комитетын Марат Габдрахманов җитәкли. Азнакайда туып үскән милләттәшебез тормышын газ эше белән бәйләп, дөньяның төрле почмакларында үзен сынап караган. Когда вот действительно проходят большие праздники, Курбан-Байрам, там Сабантуй, и, конечно, мы общаемся, по возможности, конечно, получается, посещаю мечети. Но и вот знаете, и очень хорошо, что вот как вы задали вопрос, общаюсь ли я, но я думаю, чтобы это общение было больше. Вот, наверное, я уже не один раз был уже будучи работать здесь и в Казани, и в других городах. Вот это вот как раз сегодняшнее соглашение, которое подписали между Госсоветом и законодательным собранием, я думаю, что это даст возможность, наверное, не только мне, как татарину, общаться со своими соплеменниками вот с Татарстана, но Татарстан и Ямал — это два таких, ну, я считаю, мощных субъекта Российской Федерации, и они вот очень взаимовыгодны, потому что есть Ямалу, чему учиться Татарстану. Я думаю, Татарстану будет что посмотреть интересного у нас на Ямале. Марат Шамил улы дөнья халыкларының мәнфәгатен кайгырта. Аларның хукукларын яклый торган күп төрле законнар кабул ителгән ди. Камиллекнең шиге юк диләр. Шуңа да һәр халыкның мәнфәгате күз уңында кала бирә. Если брать по законодательству, по коренным малочисленным народам Севера, у нас одно из самых лучших законодательств именно тех северных территорий, где проживают коренные малочисленные народы Севера. У нас принято порядка 30 законов, там очень много постановлений. Вот сейчас программа, вот недавно приняли бюджет, где коренные малочисленные народы Севера, их быт, их работа очень учитывается. Җир шите дип йөртелгән Ямалда улылар гына түгел, яшь буында туган телдә сөйләшеп, татар дигән бөек исемне югары күтәрә. Күңел кыйбласы Казанга юнәлгән булса да, яшәгән һәм эшләгән җирләрендә татар егет-кызлары башка милләт кешеләр белән бергә зур эшләр башкара. Ленар Закиров, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Салихард. Кайгылы хәбәр. Озакка сузылган каты авырудан соң шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рөстәм Газизҗан улы Закуанов вафат булды. Рөстәм Закуанов 1957 елның 25 майында Татарстан Республикасының Азнакай районы Үшәлле авылында туган. 2018 елда мәдәни мирасны саклауга керткән өлеше өчен Тукай премиясына лаек булды. Аның якыннары, туганнары, дуслары, хезмәттәшләре халкыбызның улы кайгысын уртаклашабыз.
Siz Tatarlar topşıruğun qarıysiz programımızın ikinci ülüşünde. Tatar Milli Medeni Muhtariyetine 20 yıl. Tibeklerdə eng tanılgan Tatar məktəbi bugün Dimitrovgrad balasında 260 balanı Tatar balası ettirib, Tatar mühitində tərbiyəli alıb bu indi batırlıq. 8 dekabr Bulgar Radiosu 6 Milli Müzikal Premiyaсын topşırу tantanасы узачак. Bizning endi yıl sayын номинатлар sonu o'zgarib tura. Bu yıl alar 33. Alar arasında bizning avtorlar da bardır istende. Bizning de Qoynar hit proyektinde jingen jırlarning avtorin birinchi shiratda bo'laklab o'tadi, chunki bu yerda jir jinga, xalq jiri uchun tovush beradi. СССР'ның 100 yıllığına bağışlanған Bütün Россия Собан туйы 2022 yılda Ульяновск өлкәсендә узачак. Бу хакта өлкә губернаторы Сергей Морозов Димитровград шәһәре татар мөхтәриятенең 20 еллыгы уңайыннан уздырылган тантанада хәбәр итте. 16 мең милләттәшебез гомер итүче әлеге шәһәр моннан 15 ел элек бер федераль Сабан туйны кабул иткән иде инде. Байтак милли чараларны уздыруда бай тәҗрибәсе булган һәм шәһәрдә Габдулла Тукай исемен йөртүче татар мәктәбе ачкан мөхтәриятнең күркәм юбилеенда безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да булып кайтты. Bizim 8 направление, bizim автономия 8 направление. Her bir направление yaşarıya kararsanız veteranlarda, bunu veteranlar bizim Çeşme klubunda %20 veteran üyeleri geçer, bunu mübarek durumlara karab duramıyor. Şimdi motoru %20 yaşlar, %60 yaşlar denimatlar, kreş için %50 kişi denimatlar. Şundan da Dimitrovgrad Tatar Avtonomiyası özünün çirattagı юбилейына da bir көп maqtauga layıqlı işler bilen kildi. Bir de ülkele birinçilerden bolup Tatar mektebi açıldı. Gabdullah Tukayga heykel koyuldu. Tatarcha Kreş Federatsiyasi uyushti. 2 tapqır dünya çempionu da әлеге şehirden çıktı. Sonu gitsen alarının andı iş amelleri baytak bulur idi. Rəseydə eng tanılgan, Tibeklərdə eng tanılgan Tatar mektebi bugün Dimitrovgrad balasında 260 balanı Tatar balası ettirib, Tatar mühitində tərbiyəli alıb bu indi Tatarstandan çitdə bit. Şunu iske alsak, əlbəttə bu batırlıq məktəbinin direktoru Miniya xanımның zor batırlığı, zor tırışlığı bütün kollektivi bilen birge, ata-analar bilen birge, şəhər hakimiyyəti bilen birge, neçə yıllardan beri 2004 yıllarda açılgan məktəb bugün balalarını çın Tatar etip terbiyeli. Balalar arta barar emisler çünkü ata-analar yıldan yıl küdret kitire baralar şehrimizin türlü rayonlarından bir tire veriler bizim mektebimizge. Yıl sayın indi 15-20 arta barar. Avtonomiyanın 20 yıllık юбилейі ol anda aktiv iş alıp bargan kişiler çingine tugul. Şehirde yaşaучы her Tatar gailesi içinde zor beyram. Tamaşa bulası Medeniyet Sarayına kilip kiruge beyram ruhun sizesin. Iriksizden üzüne de mundağı haletke koşulup gitesin kile. Şahsen min özüm her vakit elektriki mələkəs hazırki Dimitrovgradda kilgeç, bir de yaşaучы qon kardeşlerimnin birdemligine gine tugul, onlarının sanatdagi hem edebiyattagi ustalıklarına da soqlanıp giteydim. Baksan ondilar 1000'ne tugul iken. Bizde alarının şu жерде yaşap icat etüçü şagirlerinin Ravil abi Şafigullin, Роза Gaynullina, merhum Gakil abi Sagirov'ның Rinat İlkin'nin yazmaları bir küp basılıp çığa bizden gazetimiz bitlerinde. Yıllar devamında Dimitrovgradda distege yakın Tatar icad türkümleri, sanat kolektifleri, her türlü içtimai birleşme hem uyuşmalar barıqqa kildi. Oqqalpaq Tatar Xатын Kızlar Cemiyeti şularının birisi. Spektakl koyurga dilimiz, ssenariyimiz da var bizning. Tercüme de ettik. Spektaklda qatnaşırga tilevçiler de көп. Urunguna yok. Men bek yaratib bereyim, shunda vaqt uzdiriga bek с удовольствием bek qiziq, bek dardlanib, bir-birimiz bilan ko'rishib, сөйләшеп, çaylar içip qatamiz. Başka юбилейlardan ayrılmalı olarak bugünkisinde uzun çıkışlar da, açı dokladlar da bulmadı. Gubernator Sergey Morozov da özünün çıkışını kıska tuttu. Ülke başlığı Tatar Saban toyun en yaratkan beyramim dep atadı. Belki şonadır da tağın 3 yıldan Ульяновск ülkesi 4-nji tapqır federal Saban toyunu özünde kabul edecek. Очень люблю этот наш замечательный многонациональный праздник Сабантуй. Поэтому мы договорились о том, что Ульяновская область, будь то Димитровград, будь то Ульяновск, будь то другие муниципальные образования, в ближайшее время будут подавать заявку на право проведения здесь у нас
такого всемирного всероссийского сабантуя. И я думаю, что вас это тоже должно порадовать. Bizde опыт бар инде, федеральный сабантуй кергенде 2003 жылында біздің сабантуй, федеральный сабантуй біздің шәһәрдә үтте. 22 жылында біздің СССР хөкүмәтенең 100 жыллыгы була. И без бу сабантуйда бөтен халыкны чакырып, зурлап кергән, да башка милләтләрне яшәп, зурлап кергән настроение бар. Мәләкәсләрне котларга Татарстанның Аксубай районыннан да зур делегация килгән иде. Алар 2004 елдан бирле үзара хезмәттәшлектә яшиләр. Шушы вакыт эчендә һәрбер булган шараларда ул инде зур күләмле сабан туйы гына дип әйтү түгел, барлык булган мәдәни шараларда очрашып, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә кунакка ирешеп, һәрбер мәдәни шарада катнашып, бер-беребезнең матур җырлары, матур традицияларын күрсәтеп, димәк инде матур дус тату итеп яши беләбез. Милли хәрәкәт активистларына Татарстанның һәм Ульяновск өлкәсенең бүләкләре тапшырылганнан соң данлыклы Казан бию ансамбле мәләкәсләрне үзенең иң яхшы биюләре белән сокландырдылар. Ульяновск өлкәсенең Димитроград шәһәреннән Рамисахин татарлар. Алтын йылдыз сынына халык сайлаган җырлар ия булачак. Милләтебезгә якын булган, халкыбызның күңеленә кергән җырларны барлаучы Болгар радиосы еллык нәтиҗә ясый. 2018 елның 8 декабрендә Казанның Пирамида концертлар залында Болгар радиосы 6-нчы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы узачак. Башка тантаналардан айырмалы буларак, Болгар радиосы 6-нчы милли музыкаль премиясы җырны башкаручыны, аны иҗат итүче шагыйрьләр һәм композиторларны да бәяләп үтә. Тагын 5 көннән Болгар радиосы 6-нчы милли музыкаль премиясын тапшыруга санаулы вакыт калып бара. Әлегә җырчылар һәм ул җырчылар башкара торган җырларның авторлары белән очрашулар дәвам итә. Безнең инде ел сайын номинатлар саны үзгәреп тора. Быел алар 33. Алар арасында безнең авторлар да бар дөрестән дә. Без инде Кайнар хит проектында җиңгән җырларның авторын беренче чиратта бүләкләп үтәбез, чөнки бирдә җыр җиңә, халык җыр өчен тавыш бирә. Шулай ук быел без аерым авторларны да билгеләп узарга булдык. Инде Болгар радиосында күп тапкырлар аның җырлары җиңү яулады. Быел ул үзе номинант, ул да булса Айдар Тимербаев, һәм шулай ук күп кенә җырлар авторы Зифа Нагаева, алар инде менә автор буларак катнашачаклар. Һәм әйткәнемчә, Кайнар хит проектында җиңгән җырларның авторларын да билгелибез. Төп үзенчәлеге дә бәлки безнең шундадыр, чөнки бу уртак эш, уртак хезмәт, җырны җырчыгына танытмый, иң башта әле авторлар да бар, аны иҗат итүчеләр дә. Композитор, автор башкаручы Айдар Тимербаев белән дә күрешеп сөйләштек. Төгәл саннарга килсәк, 6 ел дәвамында барлыгы 9 җыры Болгар радиосы милли музыкаль премиясе номинанты булган. Айдар әфәнде, Болгар радиосы милли музыкаль премиясында иң күп җырлар сез иҗат иткән. Менә моның сире нидән гыйбарәт икән? Моның сире нидән гыйбарәт икәнен тәгаен әйтә алмыйм, ләкин мин җырларны чын күңелдән, күңелемне биреп язам. Инде бу премияга килгәндә, монда бит премияны кешеләр генә сайламый, халык үзе сайлый. Шуның өчен моңа дөрес җавапны халык әйтер дип уйлыйм. Татар эстрадасының иң танылган артистлары белән хезмәттәшлек итә. Кеше сорауы буенча эшли алмыйм, бар иҗатым, күңелем кушканча ди ул. Сез көй яза торган шигырь, ул нинди булырга тиеш? Нәрсәләргә игътибар итәсез? Мин көй язганда ул мәгънәле булырга тиеш, тормыштан алынган булырга тиеш, профессионал дәрәҗәдә язылган булырга тиеш. Һәм әлбәттә инде бөтен матур шигырьдә минем күңелдә көй тудырмый. Менә Нәсим абый Акмалов әйткән бер шулай тапшыруда эшләгән дигән белән ул әйткән Айдар, менә мин уйлыйм, шигырьнең эчендә ятадыр ул көй. Аны белгән кеше генә тартып чыгарадыр шуннан. Шулай дип инде менә монда чыннан да шундыйрак дөрестлек бар. Шигырь авторларына килгәндә инде без бик тыгыз элемтәдә, бик дуслар, Айдар Минхаҗев белән әлбәттә
Иң беренче шуны әйтеп бетерергә кирәк. Инде бер 3-4-5 еллап элек безнең 200-дән арткан иде аның сүзләренә язылган җырларым. Шулай ук Рөстәм абый Закуанов, Илсер апа Иксанова, Нәсим абый Акмалов, Нияз Акмалов, Әнгәм Атнабаев, Камил Сәгъдәтшин, Гөлүсә Шахбан, Ландыш Габдрахманова, Ләйлә Дәүләтова һәм бик күп башка авторлар белән эшлибез. Әңгәмәбез барышында Болгар радиосы милли музыкаль премиясе проектының әһәмияте, мөһимлегенә дә тукталып үттек. Монда тулысы белән халык сайлап ала моны. Монда бернинди сатып алып та булмый бу премияны. Һәм шуның белән әһәмияте дә аның зур. Болгар радиосы милли музыкаль премиясендә күрешкәнгә кадәр. Йөрәкләргә үтеп, күңелләрне канатландыра торган халык сайлаган җырлар. Болгар радиосының 6-нчы милли музыкаль премиясе 8 декабрь Пирамида. Гөлия Садыкова, Татарлар, Казан. Үз телемдә җырлый алам, үз телемдә сөйли алам. Туган җирем, туган илем, мин бит синнән илһам алам. Илһамланып яшик. Сау булыгыз.